Сайыскан. Аны башка кошлардан төсенә карап аерырга мөмкин. Сайысканның башы, муены, аркасы, түше һәм койрыгы кара төстә. Эше, ян яклары һәм иң башлары ак. Әлеге кошның гәүдә озынлыгы якынча 45 см, авырлыгы 150 грамм. Сайысканның койрыгы озын һәм бик хәрәкәтчән, тәпиләре нечкә. Сайыскан җирдән атлап түгел, сикереп йөри. Кошның тавышы да үзенчәлекле, ул бик көчле һәм кискен. Сайысканнар авыл бакчаларын һәм шәһәр паркларын, урман тирәсендәге болын кырларны үз итә. Менә урман эчендә сирәк очрый. Әлеге кошлар туган үскән җирләрен бер кайчанда ташлап китми. Җылы җәйне дә, салкын кышны да бер урында үткәрә. Сайыскан төрле орлыклар һәм ярмалар, биҗәкләр, кортлар, вак кимерүчеләр, бакалар, әкәм-төкәмнәр һәм кәлтәләр белән туклана. Кешеләр ясаган җимлекләрдән ипи валчыклары чикләвек чукый. Ашап бетерә алмаган азыгын җиргә күмеп куя. Тамагы ачкач, акыллы кош аны табып ала һәм рәхәтләнеп тамак ялгый. Сайысканнар төркемнәргә берләшеп яши. Бер төркемгә гадәттә 6 кош керә. Төркем булып яшәү аларга ерткыч кошлардан һәм җәнлекләрдән сакланырга ярдәм итә. Сайысканнар бик тугры кошлар. Алар гомерлеккә пар таба. Аннары тырыша-тырыша оя корырга керешә. Ояны 2 сайыскан бергәләп төзи. Иң элек озын һәм нык ботаклардан кәрзин үрә, аннары аның өстенә кызыл балчык сылый, иң ахырдан оя эченә салам яисә кипкән үлән түши. Син беләсеңме, сайысканнар язын берничә оя төзергә өлгерә. Яшәр өчен иң уңайлысын сайлап ала. Калган буш ояларда еш кына башка кошлар һәм вак җәнлекләр яши башлый. Яз башында ана сайыскан гадәттә 7 зәңгәр су яшел төстәге йомырка сала. 18 көннән йомыркалардан гәүдәләре мамык белән капланмаган нәни сайысканнар чыга. Аларның бу вакытта күзләре дә күрми, колаклары да ишетми. Менә 25 көннән алар инде очарга өйрәнә башлый. Шулай да сайыскан балалары оядан чыгып китми, әти-әниләре белән 1 ел буе яши. Сайыскан ялтыравык әйберләр ярата, аларны урлый дигән фикер бар. Чынлыкта бу кош карак түгел, бик кызыксынучан. Ул оясына күзе төшкән бар нәрсәне ташый ала. Аның ялтырап тору тормавы бу кош өчен мөһим түгел.